Алга таба дәвам итәбез. Бүген үзенең олы 70 яшьлек юбилеен хөрмәтле якташыбыз Кадырметов Ханафи Сәлимҗан улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән тормыш иптәше Рәхилә Муртазовна, улы Ринат, килене Лилия, оныклары Элина белән Азалия, кызы Лилия, кияве Рамил, оныгы Алмаз котлыйлар. Безнең якын кешебез Иске Кулатка бистәсендә 6 балалы гаиләдә 3нче бала булып дөньяга килә. Гаиләләре тату, үрнәк була. Язмыш юлы аны Бахтиевка авылына китерә. Әлеге авылда ул булачак тормыш иптәшендә очрата. Сельхозтехника оешмасында шофер булып күп еллар эшли. Аннары 23 ел Бахтиевка урман хуҗалыгында урман кисүче булып хезмәт итә. Шулай ук машина йөртүче вазифаларында башкара. Шул эшеннән ук лаеклы ялга китә. Тормыш дигәннәре аларны тагын бер киртә, бала туа алмаулык белән сыный. Ләкин алар кәеф төшереп, кул төшермиләр. Киң йөрәкле кешеләр 2 баланы үз итеп гаиләгә кабул итәләр һәм аларны чын кеше итеп тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә алар 3 онук әби бабасы. Балалары шәһәрдә яшәсәк тә, еш кына аларга кунакка кайтып китәбез. Бүген тапшыруга хат язганда күңел әллә ничек шатлана да, шул ук вакытта ярсы да төсле. Чөнки безнең иң якын кешебезгә, сөекле ирем, яраткан әтиебез, Газиз бабакаебызга 70 яшь тула. Ни соң ул 70 яшь кеше гомерендә? 70 яшь ул таң калырлык мөгъҗизалы тантана. Ир-ат өчен бу зур бер биеклекне яулаган мизгелләр. Бүген әтиебез дә артына борылып караса үзе дә таң калып уйлана торгандыр. Кайра вакыт узып, гомерләр үткән. Икәү гаилә корып, әниебез белән яши башлауларына 38 ел тулган. Сыкланырлык гаиләсе өстенә аны авылда белмәгән, танымаган кешеләр дә юктыр. Әйе, әтиебез хөрмәткә ия кеше. Ул гомердә дә бер эштән дә курыкмыйча, җиң сызганып, гаиләсе өчен, балалары өчен эшләде. Ләкин ул безнең өчен дә үз тормышында вакыт тапты. Әти назын мулдан татытып, кирәк чакта кырыс та таләпчән дә булды. Без аның алдында түбән генә башыбызны иеп, бар кылган изгелекләре өчен рәхмәт җиткерәбез. Шөкер, аның картлыгы да бик матур. Тигез, үлфәт мәхәббәттә, онык һәм оныкчалар тирәсендә ул иманлы картлык кичерә. Безнең горурлык синәти, безнең бәхет, безнең таяныч. Күпме генә олыгаеп, гаиләләр корып яши башласак та, безнең өчен син һаман үрнәк өлгесе. Бары синнән генә хәер-фатиха, киңәш алып, бар эшебезне башлыйбыз һәм синең бәяләвеңне бик өстен күреп яшибез. Әтиебезгә 70 яшь, аны тәбрик итәбез. Әле тагын бик озак яшәр диеп көтәбез. Әни белән 38 ел бергә атлап баралар. Тормышларына ям истәп туганнар без, балалар. Әти безнең гаиләбездә үз ролен яхшы белде. Кирәксә кырыс та булды, кирәк чагында көлде. Бәйрәмнәр җиткәндә безгә бар туганнар җыела. Алар кайтмаса нәрсәдер җитмәгәндәй тоела. Юбилеең белән әти, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Бәлә-хаза, кайгы-хәсрәт сезне әйләнеп үтсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Акыллы киңәшең тыңлап, тормыш юлын үтәбез. Синең яннан яшәү өчен без көч алып китәбез. Әтиебез, барсы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Синең канатың астында яшәүләре бик рәхәт. Хөрмәтле Ханафи Сәлимҗанович, әлеге хатны матур җыр дәвам итәр. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Бәшне эшләп торды. Ишеткәләп торам гайбәтләр, ниндиләр дисез әйбәтләр. Кайгысыз да, зарсыз да килеш, оҗмахларда яшим мин имеш. Мине дә сезнең кебек яшәп гомер сүтәм. Сезнең кебек язмышымнан бәхет көтәм. Әрнүләрдән елыйм, шатлыклардан көләм. Үзе кайын, үзе
Şatlыкlardan kelen Üze kıyın üze rahat Turmuş boylap kelen Varda alda gölgüne tügel Var mıydır koyacak işlerim Siznin kebek işlep bir tügep Arıp koytup yattam kişlerim Minden bini de sizin kibik yaşap konur süten Sizin kibik yazmışımdan bakıt kütem Her nüllerden yıllayım şatlıklardan kölem Üze kıyım üze rahat durmuş boylap kilem Kabul ettim dünya tüslerin Gaybetlerge yok bir işlerim Jırlap qana tipken yüreğime Küş birerge jitsin küşlerim Minden mini de sizinin kibik yaşap konur süten Siznin kibik yazmışımdan bakıt kütem Her nüllerden yıllayım şatlıklardan kölem Üze kıyın üze rahat durmuş boylap kilem Minden mini de sizinin kibik yaşap konur süten Siznin kibik yazmışımdan bakıt kütem Her nüllerden yıllayım şatlıklardan kölem Üze kıyın üze rahat durmuş boylap